Журналист ол жәмғиятта фикір формалаштырушы, нешік зұр яңғыр, хатта қорқыныш яңғыр, сен жәмғиятны оқытырға, сен жәмғиятқа яңалық әйтірге білірге тиіш екенсің, демек сенен шынап та білімлі, һәм сен бик зұр мәғлүмәтлі болырға тиішсің деген сөз. Масса көлем мәғлүмәт шараларының күші ол ғұмыр бойы булган. Сізді хәтта біләсіздер дә, масса көлем мәгълүмат чараларын 4-нче хакимиятның 4-нче тармагы дип баралар. Бүгенге көндә дә менә сез инде дөнья хәлләрен карап барсагыз, хәбәрдар булсагыз, аңлыйсыз, хәтта ки мәгълүмати сугышлар барып ята, димәк, аның көче бик зур. Журналистикада уку. Журналист нәрсә укыталар дип әйтерсез инде сез, әлбәттә, бу журналистика нигезләре, язу формалары, журналист бит ул күп кырлы, телевизион бар, радио бар, басма бар, интернет бар, фото журналистика бар. Һәм журналистика этикасы бар, һәм моңа бик зур безгә укытканда бик зур ассызыклыйлар, һәм бик каты укыталар безне. Кануннары бар аның. Анасын журналист ул киң кырлы шәхес булырга тиеш, шуңа аннан кала безгә сәясәтне дә, икътисадны да, фәлсәфәне дә, хәтта ки чит ил әдәбиятын да укыдык. Журналистикада укуның зур бер кыйммәте ул матбугат дөньясы белән танышу. Ягъни без укыганда ул хәзерге журналистлар да мин күреп торам, алар менә редакцияларга практикага килеп йөриләр. Редакция белән аларның элемтәләре бар. Бу бик зур кыйммәт һәм бик зур байлык. Студент килә, ул инде аудиторияда утырмый, редакциягә керә, андагы атмосфераны күрә, коллективны күрә, ничек эшләнгәннәрен күрә, мәкаләләрен язып китерә үзе. Журналист өчен тагы бик зур әйбер аның остазы булырга тиеш. Әгәр дә журналист, булачак студент журналист шәп остазга эләгә икән, бу инде уңышның 80%. Чын-чынлап ул сине җитәкләп алып барачак, үстерәчәк, юл күрсәтәчәк, менә шул остазны табарга тырышырга кирәк. Бу бик мөһим. 5 ел укыла, сез әйтерсез, андыйлар да бар. Хәзер мин шуны аңлатырга сезгә тырышып карыйм, нигә алар журналист булып укыганнан соң журналистикага китмиләр. Беренчедән, бик ялгыш фикер яши. Менә мин төрле журналист язмалары бәйгеләрендә жюрида утырыштырам, һәм анда журналист язмасы дип сочинение җибәрәләр. Менә мин сочинение яза беләм, димәк мин журналист була алам дигән ялгыш тамырдан ялгыш фикер яши. Сочинение язу гына ул журналист була алам дигән сүз түгел. Бусы бер. Һәм менә шушы сочинениеләр белән язып укырга килеп, укый башлагач, аңлый, журналист бит сочинение язып утырмый. Аның иң беренче зур сыйфаты ул анализле белергә тиеш. Һәм ул кызыксынучан булырга тиеш, һәм бөтен җирдә йөрергә, коммуникация булырга тиеш. Коммуникация кемгәдер бирелә, кемгәдер авыр бирелә, кемдер барып эндәшә ала, кемдер авырып эндәшә алмый. Бу да мөһим. Аннарсын тагы бер ялгыш фикер, сез бит инде телевизорлар карыйсыздыр, радио тыңлыйсыз, анда диджей сөйли радиодан. О, диджей, круто, бит инде, менә мин дә шулай буласым килә, диджей сөйләшеп утырасым килә дип уйлыйсыз инде. Или яки анда телевидение диктор. Диктор белән менә мотор итеп киен утырам да мин, әшә костюмнарымны киям да, мотор итеп сөйләп утырам дип инде. Ләкин аңларга кирәк, диктор белән диджей ул бигүк журналист түгел. Анда актерлар да килә ала, анда чибәрлеге, тел куәсе булган башка һөнәр ияләре дә килә ала. Журналистика ул бераз гына башкачарак бер. Һәм әлбәттә журналист та диктор булып сөйләшә ала, аның өчен бик зур тырышлык кирәк, бик зур эшләргә кирәк, үзеңне күрсәтергә кирәк. Менә андый бер ялгышлык та бар. Андый биеклеккә менәр өчен бик каты тырышырга кирәк дигән. Һәм күп кеше аны булдыра алмый. Тагы бер әйбер бар, хәзер инде заман бит инде башка. Минем дә менә сезнең кебек кызларым бар, нәрсә булса да күпме түлиләр дип сорыйсың. Күпме була ул, ничә сум була ул дип ул яраткан сорау инде. Хәзерге буынның журналистикада андай түгел. Анда аяклар эшләтә. Менә шушы ялгыш фикерләр бераз гына журналистикадан китәргә мәҗбүр итә. Әмма ләкин журналист һөнәре ул призвание, урыслар әйтсә, урысча әйтсәк, ул сәләт. Әгәр дә син журналист
призваниесі сиңа сәләте бирелгән икән, син урау юллар белән ничек тә бары шушы журналистикага кайтачаксың. Һәм тагы шуны әйтәсем килә, журналист булыр өчен нәкъ менә журналистика факультетында укырга кирәк дигән сүз түгел. Чынлап, башка уку йортларында укып та журналистикага килгән кешеләр бар. Менә без эшләгән яңалыкларда эшләгән вакытларда ТНВ каналында хәбәрләр тапшыруында Булат Суруров дигән бик көчле журналист бар иде. Бик фикерле, белемле, көчле, сораулары төгәл, анализлы, һәм ул журналистиканы тәмамламаган иде, ә ул тәмамлаган икътисад факультетын. Менә күрәсезме, сөйләм куәсе дә әйбәт иде, теле дә матур иде. Әлбәттә, теге журналистикада укысаң инде, анда журналистика нигезләре, ничек язарга, ничек итәргә өйрәтәләр. Әгәр дә инде сәләт бирелә икән, син тоемлап та үзең эшлисең. Аннан остаз, мин сезгә әйттем, остаз булу кирәк. Әгәр дә синең остазың бар икән, ул сине өйрәтә ансына да. Менә шул остазны табырга бик тырышырга кирәк инде. Журналист ул һәр вакыт укырга тиеш. Гомумән бөтен кеше укырга тиеш. Әгәр дә кеше үсәргә тели икән, туктап торасы килми икән, аның рухи үсеше булырга тиеш икән. Әгәр дә инде карьера үсеше, әлбәттә инде анда укырга белемне тупларга кирәк, әлбәттә укудан туктамаска кирәк. Бу бит инде бу теләсә нәрсә уку дигән сүз түгел, ә именно үзеңнең максатларыңа барыр өчен укый торган кирәкле китаплар булырга тиеш. Һәм тагын бер журналистның профессиональ сыйфаты әйтәсем килә, ул эрудиция, киң кырлы, киң белемле булырга кирәк. Әгәр дә эрудированный булмасагыз, бик авыр булачак эшләргә. Белемле, уйлап карагыз, кем нинди кешене алдап булмый? Әлбәттә, белемле кешене. Белемле кешене берничек тә алдап булмый. Әгәр дә сезнең белемегез бар икән, сез ул теманы беләсез икән, әңгәмәгә килдегез, мәсәлән, ниндер сезгә әңгәмәдәшегез ничек ул темадан качасы килә, ә сезнең белем бар, сез булай дип тә җавап бирә, сорау бирә аласыз, тегеләй дип тә сорау бирә аласыз, шулай дип чиста суга чыгарырга мөмкин. Аннан соң бит әле шундый сүз бар, кто владеет информацией, тот владеет миром дигән, Менә моны да онытмагыз шуңа, әлбәттә, журналист һәр вакыт белемен күтәреп торырга тиеш. Минем бик яраткан журналистым бар, ул «Русский репортер» дигән журналның директор баш мөхәррир урынбасары Марина Ахмедова инде, кызганычка каршы ул журнал ябылды, ул Регнумның җитәкчесе. Ул менә һәр вакыт үзенең курсларын алып барадыр. Репортаж эшләү буенча, интервью алу серләре буенча, ул бик көчле интервьюер. Һәм менә шуны әйтәсем килә, безнең рәис Рөстәм Миннеханов, ул бит инде бик эшчән кеше. Ул бер вакытта да үзенең ниндер шәхси әйберләрен сөйләми бер вакытта. Сез аны таба алмыйсыз даими. Һәм менә Марина Ахмедова бердән-бер журналист, аның шәхси хәлләрен сөйләткән, шәхси эмоцияларын сөйләткән бердән-бер журналист. Димәк, аның нидер серләре бар бит инде, ул аны тартып чыгара алган. Менә аның бик кызыклы курслары бар. Безнең заманда бик күп очрашулар киләләр инде, журналистлар, язучылар киләдер инде. Без аның берсендә калдырмый барадыр. Менә шунда барыгыз. Ул бит теге нәрсәдер анда барып, нәрсә кирәк инде ул миңа дип уйлау кирәк түгел. Сүз ишетәсез, фикер ишетәсез, ул фикер сезгә нидер инсайт бирә, нидер танышып китәсез, сез истә кала аласыз, Бу бик мөһим, бик мөһим. Шуңа һәр вакыт җиргез. Менә шәхси үрнәк булыр инде, менә әйттем бит инде, без менә гел җирдек районнарга, мин үзем Актаныштан, авылда безнең менә шулай укытучылар алып барадыр инде, район үзәгендә журналистлар килсә, әле мин анда сораулар бирергә тырышадыр, беләдер, мин сорау бирәм икән, значит, мин истә калам, менә шулай. Аннан соң яза башладым, Татарстан яшьләрен бик үлеп яратадыр, мин Назым абый Зәфәровны үлеп яратадыр. Ул килсә инде районга, мин әлбәттә беренче рәттә утырадыр, менә миңа бик ошыйдыр инде, миңа сорау бирергә тырышадыр. Һәм яза да башладым. Укырга, университетка, журналистика факультетына укырга килгәчтем. Аның дәресе дә бар икән, ул безне укыта булып чыкты. Ул безнең дәрескә керде дә, без утырабыз, 15 бала, һәм ул керде. Ой, Чулпан, мин бит сине беләм. Әйдә син миңа практикага йөрәл диде. Белсәгез, мин ничә башка үсеп киттем. 5-6 башка үсеп киттем, Ул шуның канатларындыр, шуның рухландырды. Менә шуңа йөрергә, кызыксынырга, барырга, күрергә бер вакытта да иренмәгез, йөрегез. Һәм ничек тә сораулар биреп, шундай
игътибар иттерегез үзегезгә, ярыймы? Бу сезнең билимне, сезнең шикләрне үстерү өчен, сезнең яшьтә сезнең билимне үстерү өчен тагы бик зур баскыч булып тора. Китап инде ул байлык инде, ул классик байлык. Аны укырга кирәк инде, бигрәк тә журналист өчен, чөнки журналистның тел байлыгы, сөйләм куәсе көчле булырга тиеш. Ул бары тик китап укып кына була. Китап укып кына үстереп була. Журналист дөрес итеп яза белергә тиеш, әйме? Грамотный булырга тиеш диләр бит инде. Китап укып укысаң грамотный буласың дип әйтәләр бит инде. Ул әгәр дә күз, бу инде бөтен кешегә кагылмый, әгәр дә күз хәтере яхшы икән, билгеле дөрес язырга, дөрес җөмлә төзешне өйрәнергә дә бик әйбәт. Мөхәммәд Мәхдиев, Әмирхан Тиники, Аяз Гыйләҗев. Теле, гадилеге, сөйләм куәсе әйбәт, сурәтләү әйбәт, психологик кичерешләрне әйбәт бирә. Бу эш безнең теге эш багана. Менә ул китапларны инде уку сезгә дә бик кирәк, һәм ул бик кызыклы. Амзин, ул исемен хәтерләмим. Амзин ул МГУда укыта, журналистика факультетында «Бессистемные советы» дигән китабы бар. Мин аны бер 2 кат укып чыктым инде. Шулай җитешә алмый башласам, әйтәм, туктале Чулпан, инде киңәшләр бар яланда дип, шулай укыйм, сезгә дә шуны укырга киңәш итәм. Менә үзегезне тәртипкә салып, үзегезгә төгәллек ясар, тудырыр өчен, әгәр дә төгәл булмасагыз, әлбәттә төгәл, бик төгәл, перфекционист кешеләр дә бар. Кызганыч, мин үзем андыйлардан түгел, бәлки сез андыйлардандыр. Бу бик яхшы, бик зур, нык әйбәт сыйфат, бу әйме журналист өчен дә бик яхшы сыйфат. Менә минем кебегрәк булсагыз инде, менә шу бессистемные советыны укырга мин сезгә киңәш итәм. Ул бик гади тел белән язылган, бик аңлаешлы, бик әйбәт. Аннан соң «Пиши, сокращай» дигән китап бик ни җыри бит инде, популяр җыри. Аны карап чыгарга да киңәш итәм, әлбәттә ул рус телендә, әмма ул анда шундый кыска итеп, ничектер аңлаешлы итеп язу методларын, алымнарын өйрәтә, сезгә кызык булыр дип уйлыйм инде. Әгәр дә журналистикага барырга уйлыйсыз икән, журналист этикасы буенча китапларны укыгыз. YouTube канал бит инде. YouTube каналда мин сезгә тагы бер кызык бер каналны әйтәсем килә. Мин аны бөтен танышларыма әйтәм. Сергей Минаев дигән федераль Россия журналисты бар. Аның Минаев Life дигән каналы бар. Һәм ул шундый кызык иттереп тарихи вакыйгалар турында, тарихи шәхесләр, җәмгыятьтәге нидер билгеле бер вакыйгалар, билгеле бер стереотиплар турында шуны кызык итеп лекциялар бар, берәр сәгать. Менә мин үзем аларны фәкать тыңлап бик күп әйберләр өйрәндем. Психология буенча китаплар укырга киңәш итәм, чөнки журналист психологияны белергә тиеш. Менә сезнең инде монда моңа кадәр дәресләр алып барган журналист апа-абыйларыгыз да моны аңлаткандыр. Репортажда да кирәк ул, интервьюда да кирәк психология. Гомумән кеше белән эшлисең икән, психология кирәк. Син безнең эмпатия дигән әйбер бар, импонировать дигән әйбер бар, әйме? Кешегә син нинди фикер тудырасың, ул бик мөһим журналист өчен дә. Менә син барып керәсең, ниндидер бер җинаксыз булып кына, әйме, пешерак аяк киемнәре белән, чәчең таралмаган, җуылмаган, әйме, ниндидер интервьюга килдең. Сине бер кеше дә җитди кабул итә алмаячак. Ниндидер җыртылган сумканы, ниндидер җыртылып беткән блокнот, әйме, ул әле син әле сумга калып килсәң, монда гомумән сине җитди кабул итә алмыйлар. Һәм әле син килеп керәсең, шул әйтеп килеп керәсең икән, бигрәк тә елмаю кирәк бит инде, әйме, елмаеп кешене үзеңә каратып була. Ниндидер сүзләр, матур сүзләр әйтеп була, ниндидер комплиментлар әйтү. Бу бөтенесе психологик алымнар, әйме. Менә ул психологик алымнар, шушы психология буенча китаплар, бик кызыклы китаплар бар хәзер. Алар шундый күп, ул безнең яшәгәндә андый китаплар юк. Менә хәзер алар бик күп, аны күп әйберне өйрәнеп була. Шәхсән үзем бөтенесен дә укыйм. Масса күләм мәгълүмат газетларын яраткан абруйлы газетларны библиотекага төшеп тә укыйм, идә дә алдыртып укыйм, китаплар укыйм. Гомумән, әгәр дә шушы мин шулай дип уйлыйм инде, балаларга да, үземнең кызларыма да шулай дип әйтәм. Әгәр дә сезнең миегез эшләп торсын өчен дип уйласагыз, соцсеттә утырып ми эшләтеп булмый. Менә китап укырга кирәк. Көнгә 15 минут укыгыз аны. Әмма укыгыз, көн сайын уку гадәтен гомумән кертегез. Көн сайын китап уку гадәтен. Сез аны басма китап укыйсызмы, интернет китап, ләкин ул китап булсын.
Әлбәттә, теләсәк, кайсы редакциягә барып күрергә мөмкинлек бар. Әгәр дә сез киләсез икән, менә сезгә 11 яшь, сез хәзер мөмкин сез Сабан туйга килергә, менә шушында угаймы? Менә шушы, мине бүген тыңладыгыз, сез әйтәсез, менә кичә Чулпан апа чыгыш ясады, монда килергә мөмкин икән, мин киләм сезгә, килдем сезгә, менә мин шушындый язмалар китердем, менә минем дип әйтәсез, әйме? Сезне бер журналиста борып чыгармаячак. Алар сезне алып кирип, тыңлап, сөйләшеп, сезнең язманы укып, дөресләп, бәлки бик әйбәт булып ул язма газетка да кирип китерәйме? Һәм сезгә үзеннән тагы килсәгез, мәшә киңәшләр биреп сезне үстерәчәкләр. Монысына иманым камил. Әгәр дә менә буралар икән, үземә килегез. Мин бик яратам кешеләр белән, балалар белән, яшьләр белән эшләргә. Ничек тә юл табарбыз. Андый хәлгә калмас өчен, беренчедән, кануннарны белү кирәк. Икенчедән, кулында диктофоның булу кирәк. Һәм ул диктофон, миңа менә бер журналистның әйткәне бар, бөтен әйбереңне бирсәң бир, әмма диктофоныңны бер кешегә дә бирмә дигән әйбер. Ул бик зур корал журналист өчен, бик зур корал. Диктофон, хәзер инде телефонда бит инде, әмма бөтен нәрсәне мин сезгә әйттем, телефонны яздырып барыгыз. Документ беләшсез икән, бөтен документларны саклап барырга кирәк. Онысы инде архив, журналистның архивы бар инде аның, әйме. Һәм әлбәттә инде менә шушындый уңайсыз хәлләргә юлыкмаска өчен инде ички цензура да булырга тиеш. Мин үзем газета укып үскән кеше. Мин беренче тапкыр әйттем, Татарстан яшьләре. Минем кумирем мәктәптән үк Раиф Усманов белән Миңназым Сәфәров. Раиф Усманов хәзер менә белсәгез, Ирек Майдан ул сезнең әбиләр калдырмыйдыр, алдырадыр ул газетаны. Ирек Майдан чыгаручы, аның башы мөхәррире. Ул кызганыч менә шул якка китте, журналистиканың ул ягын алдайма. Һәм Миңназым Сәфәров. Бу минем өчен ике зур маяк журналистикада. Марина Ахмедова ул язучы журналист, ул бик көчле репортер. Аның бик күп әйберләр өйрәндем, детальләр язырга, детальләр күрергә. Миңа бик ошый ул. Һәм радиода инде Мин радиода 15 ел эшләдем, анда Люция Пашарафиева, Айнур Ахметов, алар мине ничектер өйрәттеләр, алар да минем укытучыларым дип саныйм. Ә инде Сөембикәдә мин әлбәттә Гөлнур апа Сафиуллина. Сезнең кебек вакытта район газетләренә, ватанымга, Татарстан яшьләренә инде туган авылымны күп яздым миндә. Хәзер безнең Сөембикә журналында без авыл җирләрендә яшәүче яшь гаиләләр, кайнана белән яшәүче яшь гаиләләр турында язабыз. Бик күп авыл темасына багышланган язмалар безнең чыгып килә. Без аны репортаж итеп язабыз детальләр белән. Шуңа бар. Мин журналист булырга телимме? Минем ни өчен журналист буласым килә дигән сорауга җавап языгыз әле сез. Менә үзегезне алдамыйча. Әллә нинди пафослы сүзләр әйтмичә, нәрсәгә журналист буласыгыз килә? Менә шул турда. Мин сезнең дә рәхәтләнеп укырым биремнәрегезне.